Телим. Аллаһ Тәгалә аңа сугышка барырга язмасын, сугышка хәтле үлсен ул. Менә шул. Илне коткарырга әнә балалар сугышып нитеп ятканда, хезмәт итеп, шундый ил шулай дип ята. Аллаһ Тәгалә барсына ярдәм итсен менә чын күңелләреннән хезмәт итеп яткан балаларны сакласын, илне коткарсын. Шулай, апай. Вот бабушка пришла сама лично, 86 лет. Принесла от себя все, что смогла. Вот шерстяные здесь. Носкилар. Шерстяной пояс, две пары носков, наколенники шерстяные. Вот такие вот. Аннары монда Бабушка умница. Менә әзрәк продукты инде. Вот потом продукты. Болары чәй, монысы кофе. Кофе, сахар, Шикәр. сушеные Монда яблоки. киптергән алма. Алар, наверное, әле генә мин аны киптердем. Әй, Может әй, бит теге бик катык шытырдап тормаса да, может чәйгә салып эчәрләр, может нитәрләр. Бик зур рәхмәт сезгә, апай җаным. Аллаһы Тәгалә сезгә Бик зур рәхмәт булсын. сезгә. Сезне сакласын. Ярдәмнәрегезне Аллаһы Тәгалә үзе белеп торсын менә. Рәхмәт, рәхмәт, апай. 2000 акча алып килгән тагын. Менә бик зур рәхмәт бу апайга.